Мақсат қойғанбыз Башқұртстанның ауылдарын тіргедіп маташарға енді шул. Келіп сығырмы юқ мағаны біліп болмай енді қазір, әмі біз тырышабыз. Олар мен аяуап қайтылар, қойда хатаңғаны біз. Мына кішілерге ішлейбіз шул, кімге керек шуларға ішлейбіз деп яуап қайтыралар. Әмі ләкин қалаларда олардың әвірлері бик керек. Незік хатып бола, ауылда неме ішләп бола, шуны бүті біз аңлатырға тейішбіз. Біздің маркетплейс бүтінлей бұшлай. Біздің мұнда өзі біздің Башқұртстанға адаптированный маркетплейс келіп сыға бетінде. Тырышығыз, сіз бір немелі оғалтмайығыз. Келіп сыға ма юқ му, аңа қарамағыз. Башларға керек. Мына маркетплейс неме екенін көбі біләлер енді ол мұғайын. Әмі ләкин несек ол керек ме Башқұртстан ауылдарына, керек май ма, оны біліп бітмейдер кешілер, аңла бітмейдер. Меніңсе енді ол ауылдарға бик те керек. Бик те керек. Сөнки қазір ауылдарда ішта юқ бетінде кешілер Сібірге ішке баралар бетінде шул ауылдардан, ауылдарда үйдер ташлана. Мына іш юқ бетінде ауылдарда, ескелек бетінде ауылдарда. Шуға көрәлі біз шул маркетплейсті сыға ішлай башланық. Сөнки біз ауылдардың потенциалы бик зур деп есеплейбіз. Бик ауылдарда потенциал зур. Шуны аңлатырға біздің мақсат енді қазір. Мақсат қана түгіл, шуны аңлатырға біз инструмент сығарып алдық шул. Шуға енді мына қазір біздің тілегіміз бойынша шул ауылдарда кішілер ішқауарлық менен булышһын ине, шуның шул эшләгән товарларын шуны қалаларға сығарып хатырлық, шундай бір инструмент эшләнәк инде. Менә шул маркетплейс. Менә ауылдарда, менә хәзер инде Башқұртстан ауылдарында, ул Башқұртстан ауылдарында гына түгелдер инде, икенче региондарда шул проблема бардыр инде. Ул менә эш юк ауылдарда. Күп кеше бит инде Сибиргә сыгып китә эшкә. Эскелек ауылдарда. Қалаға көсіп өтелер, ташланған үйлер көп ауылдарда. Ниме өсін шул менә? Элек колхоздар була торгай, кешеләрнең эшләре була торгай бит инде. Хәзер колхоздар беткәч, кеше авылда ниме эшләргә белмәй. Авылның потенциалы бик зур дип уйлайм мин. Зурдыр дип уйлайм. Чөнки бүтән ниме ердә үсә бит инде шул. Ашамлык бүтән ниме шул авылдарда бит инде. Бер гараж исендә бер теге мастерской асып ябарып та була бит инде. Бұл менә қалалар асқансы ауылдарда бұл бит инде не? Дешевле дип әйтәйек инде. Қалалар шуны оештыру күпкә кыйммәтрәк. Шуның өчен менә иң зур проблема менә шул эшләгән әйберләрне, бүтән немаларны эшләп була алымы? Ничек хатырга менә? Иң зур проблема менә эшкаварлыкта. Кайда ул товарларны хатырга? Бұл иң мөһим проблема. Чөнки үзем дә эшкаварлык менән булыштым бит инде, шул проблемаларны шунда аңладым мин. Шуның өчен без бұл маркетплейсте эшләп сыгардык инде. Шуңа без теләбез инде бұл маркетплейс кешеләргә шул хатып алучылар табарга ярдәм итер дип уйлайбыз. Шуң маркетплейсте тегәсендә ул хату урыны бит маркетплейс. Әмма бұл хату урыныга түгел, хәзерге маркетплейслар ул менә доставка һала онда бит инде шул күп функциялы инструмент булып сыга инде бул. Без шуны менә бөтә хәзер шуны эшкә аштырга уйлайбыз инде. Әлегә менә безнең ул интернетта маркетплейс уже бар инде, ул товарларны сыгарып алып була. Әмма күп функциялар эшләнеп бетмәгән әле, без шуны эшләйбез. Без шуны үзебез теге сан гына эшләйбез инде, моны энтузиастлар эшләй. Үзебез көсебез белән эшләйбез шуны. Шуңа бик теге килеп тә сыкмай. Әмма безнең шундый максаттар инде, менә шундый зур максаттар бар. Менә без үзебезгә инде шул максат куйганбыз, Башқұртстанның авылдарын тергедеп маташырга инде шул. Келіп сығырмы юқ мағаны біліп болмай енді қазір, әмі біз тырышабыз. Шун маркетплейстан башқа, бұл инструменттан башқа, қазір енді ауылдарға аңлатырғалы керек. Чөнки кешеләр менә колхоздардан һуң аңлап бетмәй әле бөтенләй менә. Ниме эшләп була авылдарда? Эшкаварлыктан да кешеләр бит инде эшкаварлык функцияларын, теге навыктарын югалттылар бит инде. Шуңа менә безгә шуны тергедергә кирәк. Тергедеп шуны бөтә матур иттереп эшләргә кирәк инде шуны. Мин шулай дип уйлайм. Менә шул кирәклеген алар белеп тә бетмәй инде үзе кирәк. Оста куллы кешеләр яман күп авылдарда. Менә мин үзем авылдарда йөреп, күп кешенең станоктары тора шунда. Күбе берәй менә алтын куллы кешеләр күп инде менә. Шуны күреп, күбе шуларның эсе бери. Алар бит инде менә ул станоклы кешеләрдә авыл кешеләренә генә берәй кайда ишек эшләп, кайда теге мебель эшләп, авылга күп кирәкме инде ул. Шул кәрәгенә эшләләр дә, шуны бөтә бұл тик тора. Инструменттар тик тора, станоктар да тик тора бит инде.
Ничек һатырга улар белмәй. Кайда мин һөйләшеп тә караганым бар шул кешеләр менән. Улар ничек эшләгән, нимәгә теге сыгарып һатмагыз бер yerдә. Улар миңа җавап кайталар. Кайда һатаңаны бит? Менә кешеләргә эшләйбез шул менә. Кемгә кирәк шуларга эшләйбез дип җавап кайтаралар. Әмма ләкин калларда аларның әйберләре бик кирәк. Шуны инде менә минең дуслар бар, фитнес-тренерлар менә хәзер улар менән һөйләшкәндә, улар да миңа әйттеләр, менә мин магазинда тудымнан борыкны һатып алам дип һөйләп берәү. Нимәгә дип һорыйм? Чөнки онда юньле ашамлык юк ди. Ул теге здоровьеһын нитәенде һаклай, һаулыгын һаклай. Шуңа күрә шулай дип менә. Кайдан алаң тим? Ну, тегендә монда бер авылдарда эзләп алам ди шул. Калада яшәп бит инде менә. Ул гына түгел, оның группаһы бөтенләй шулай менә. Ул үзе теге тренер булгас, ул шуны нитәенде менә шул. Шуңа күрә менә авылдарда потенциал бик зур. Шон бер Мәскәүдә инде теге Forbes Life дигән журнал укыгайным. Шунда менә ничек Европалы сыр эшләгәнен укыгайным инде шул. Онда тәмле сыр килеп сыккан өчен теге яхшы сырлар килеп сыккан өчен. Онда хәйрдар көтүдә йөрергә тиеш түгел. Үзләре менә теге свободный выпуска йөрергә тиешләр инде шунда менә. Тап-тапта һәүсеп, тада уйланышып. Менә шул авылларга барып мин аптыраным. Ондагы менә күп хәйрдар кешеләрдән инде. Менә елгага ята шуны мин дә һәүсәм, шуннан хәйрдар да һәүсә, тапта һәүсеп, шунда свободный итеп йөриләр шунда менә шул. Әмма ләкин шул кешеләр бер сырда эшләмәйләр, шул үзләренә кирәк кенә теге хозяйствога кирәк кенә генә һөт үзләренә ашарлык, һөт, май гына яһайлар да сыгарып һатмайлар. Әмма традиция юк бездә менә шуның. Шул традицияләрне нетер өчен теге булдырыр, барлыкка китер өчен шул маркетплейс бик тә кирәк дип уйлыйм. Шуннан инде менә үзләре шул дөрес һорау үзләре бер бетмәйдер мөгаен. Чөнки белеп бетер өчен ул эшләп карар кирәк. Менә шул инде шуның бер максат без уны өйрәтергә дә тиешбез. Бу маркетплейста гына эшләп сыгарга түгел, өйрәтергә дә тиешбез. Кешеләргә без нетергә тиешбез, дөһләргә тиешбез, ничек хатып була, авылда нимә эшләп була, шуны бөтәбез аңлатырга тиешбез. Менә бу бик кызыклы һорау. Менә минең мисал китерә алам инде 3 кына хәйр түгел, 8 хәйрле кешеләр дә бар. Ондай кешеләр күп түгел инде менә. Әмма ондай кешеләрне беләм, шул барып йөргән авылда инде ул менә бу гаиләнең 8 хәйре бар. Улар өй янында йөриләр, көтүгә бармаялар. Шул өй тирәһендә авылларда теге үлән күп бит инде. Теге территориялар зур. Шунда алар шунда һәүсеп тада елгала, менә мин дә һәүскән елгала инде шунда һәүсеп йөриләр шуны. Кайда алар һәттәрен кайда әйтәләр мин белмәйм. Белмәйм. Менә беләм инде, что улар теге сыр эшләп бер кайда һатмайлар. Кешеләргә теге балаларына бирәләр дә мөгаен инде белмәйм, шул аны белеп бетмәйм. Шуга бу һорау кызыклы. Әмма менә хәзер менә шул теге фермерство малый форма дип әйтәм инде менә. Бу тоже кызык бит инде менә. Чөнки зур фермерство оештырганда анда хәйрдарга даруда нитә халың бит инде. Чөнки хәйрдар күп булганда теге инфекциялар бит инде, ул куркыныч инфекция рисклары бар бит инде. Шуңа анда даруда эшләргә кирәк, антибиотиклар да кадәргә кирәк бит инде. Ә менә бу предпринимательство малой формы дип әйткәндә, анда ул кирәкмәй. Хәйрдар күп түгел, алар бер-берен нитә алмай бит инде теге инфекция менән зарит итә алмай бит инде. Шуңа бу күпкә экологик яктан тазарак килеп тасыга бит инде буларның продукциялары. Менә шул бик мөһимдер дип уйлыйм мин. Шуның өчен, әмма ләкин мин беләм теге кешеләрне авылда теге тиренән бер нимә эшләп маташкандарын, ондай кешеләр бар. Ондай кешеләр төрле ердә һатырга маташа, теге монда берәй теге социаль селтәләрдә һатып маташа, әмма ләкин маркетплейста һату күпкә уңайлырак инде бу. Менә шуны хәзер без шуны әйтә алсак, теге раскрутить дип әйтә инде, раскрутить итә алсак, бу бик тә зур ярдәм булыр инде бу авылдагы эшкуарларга. Менә бу маркетплейска сыгыр өчен менә бөтен федеральный, бөтен Россия маркетплейстары сыгыр өчен анда акча кирәк, ысынлап та. Безнең маркетплейс бөтенләй бушлай. Безнең шул төп максаттың береһе инде шуны теге кешеләр башлап караһындар. Бер нимәле югалтмый башлап караһындар. Әмма менә кешеләр эшкуарлык башлаудан куркалар, чөнки монда монда кирәк бит инде. Иң теге акча талап иткән эшкуарлыктың теге өлеше инде бу маркетинг дип
маркетинг дип атайбыз инде шуны. Маркетингтә иң күп акча кирәк. Менә һин өйдәме теге ишек алдында бер нәмә эшләй алаң? Теге станоктарың булһа, теге күп кеше эшләй менә. Әле авылларда күп кеше, оста куллы, алтын куллы кешеләр күп ул. Ә шуны сыгарып сатыр өчен менә иң күп акча шуңа кирәк. Үзеңнең товарыңды раскрутить кирәк бит инде. Шуңа менә маркетплейстар аның өчен акча ала, рекламаһына акча кирәк бит түләргә. Шул теге бөтен Россия маркетплейстарына сыгыу шуның өчен алар өчен бик кыен. Әмма анда менә бул ашамлык хату бөтенләй хаты булмай шикелле аны. Онда бит инде теге складка апарга кирәк, складтарына. Ә безнең монда үзе безнең Башкортстанга адаптированный маркетплейс килеп сыга бит инде. Бөтенләй бушлай. Бөтенләй. Шуңа башлагыз, тырышыгыз, һез бер нимә югалтмагыз. Килеп сыгамы юкмы? Аңа карамагыз. Башларга кирәк. Сәлам, мин Галиян Сынбулатов һәм һез Йыһан каналында. Рәхмәт һезгә караган өчен, зинһар лайк куйыгыз һәм репост эшләгез. Һәм дә видео астына бер үз һүздән күбрәк бер нимә язып калдырыгыз. Әгәр дә һез каналга аксалата ярдәм иткә килһә, экранда күрәһегез QR код һәм башка реквизитларны видео астында табарга була. Һеҙҙең арҡалағына, һеҙҙең ярҙамығыҙ менән генә каналда һаман яңы видеолар сығып тора. Һау булығыҙ!